Исәннәрмесез, узып баручы атна 2020 ел тарихына нинди вакыйгалар белән керәчәк? Алдагы ярты сәгатьтә адымнарда күрсәтербез. Зур шәһәрләрдән алып ерак авылларга чаклы Татарстанда ковидлы пациентларга даруны өйгә китерә башладылар. Нинди мәсьәләләр эш барышында хәл ителә? Рәхмәт яусын, менә әле сатып алырмын дип торайым. Ышандыралармы, гипнозлыйлармы? Ни өчен Татарстан халкы телефон мошенникларына атна сайын 30 миллион сум акча күчерә? Карта номерына кадәр әйттем. Оннан соң телефон номерына код килә диделәр. Анысын да әйттем. Укыйбыз да укыйбыз, тик сөйләшә алмыйбыз. Татар телен укыту методикасы кайчан яңартылачак? Хәзер баланың кулында бит телефон түгел, гаджет, бу iPad. Таныш та сез түгел дә сез. Татарчаны кайсы җитәкчеләр нулдан өйрәнә башлаячак? Хәерле кичләр, мин Татарча бер сөйләшәм. Сез иң матур гаилә икәнсез. Республиканың иң зур гаиләсенә Владимир Путиннан медаль килеп төшәчәк. Алар үзләре тәртипле булдылар инде. Бондай авырлыклар китермәделәр дә инде алар безгә. Сән генә булсыннар инде. Тагын бер атна узып китте. Татарстанда ул пандемия башланганнан бирле коронавирус йоктыручыларның 10 меңнән артып китүе белән истә калачак. Республика бу күрсәткеч буенча Россиядә иң тотрыклы төбәкләрнең берсе санала. Әмма соңгы айда авыручылар саны көннән-көн арта. Җомгада 88 яңа очрак теркәлде. Пандемия башланганнан бирле Татарстанда ковидтан 132 кешенең гомере өзелгән. Узган якшәмбедә бер юлы 3 кешенең үлеме турында хәбәр килеп иреште. Татарстанда хәл киеренке, ләкин тотрыклы чыннан да хәзер республикада яшәүчеләр теләгән һәр сорауына җавап табала. Бу атнада ковид буенча кайнар линия көчәйтелгән режимда эшли башлады. Хәзер монда тәүлек буе җавап бирәләр. Моның өчен диспетчерлар саны арттырылган. Нәкъ бер атна элек президент Рөстәм Миңнеханов халыктан сорауларның гаять күп булуын истә тотып, линиянең эшен яңарту бурычын куйган иде. Кайнар линия номерын исегезгә төшерү комачау итмәс. 8 800 222 59 00. Ауру белән янәшә тема дару. Вируска каршы торучы препаратлар кытлыгы безнең илдә көзен аеруча сизелә башлады. Бер кемгә дә сер түгел, бу булган зур ихтыяҗны фармацевтика оешмаларының каплап өлгерә алмавы белән бәйле. Соңгы вакытта илдә берничә дару чыгару цехы эшләтеп җибәрелде. Шуларның берсен 3нче көн генә Владимир Путин Иркутскида ачарга хәер-фатиха бирде. Бу завод 45 төрле дару җитештерә, димәк бу чорда иң кирәкләре сатуга чыгачак. Мощности, которые сегодня вводятся в эксплуатацию, позволят нарастить выпуск качественных, эффективных лекарств, которые в том числе применяются для лечения коронавирусной инфекции. Татарстанда дарулар мәсьәләсе әле ай ярым элек контрольгә алынды. Хәзер авыручыларга аны 1 сәгать эчендә китереп җиткерә алалар. Кичә Казанда ачылган беренче электрон хаб шундый мөмкинлекләр бирә. Бу Россия Саклау банкының республика белән уртак проекты. Давалау препаратлары белән читтән торып сәүдә итүче оператор Татарстанга Рөстәм Миңнеханов чакыруы буенча килә. Даруханәләрдә даруларга кытлык бераз кимә, ковид белән авыручыларны хөкүмәт бушлай дарулар белән тәэмин итә башлады. Моның өчен ковидка тестның нәтиҗәсе уңай булуын да көтеп утырасы юк. Табибтан рецепт кына кирәк. Әгәр проблема килеп чыга икән, прокуратураның кайнар линия телефонына юлларга мөмкин. 10 көн эчендә генә дә анда 170ләп мөрәҗәгать алганнар. Дару булса, хәлләрнең дә сау булуы турында. Рәмзилә Гафиятуллина. Волонтер Сөмбел Мөхәммәтгалимова моңа кадәр мохтаҗларга азык-төлек тарату белән шөгыльләнсә, хәзер дару үләшә. Кемгә нәрсә кирәген сыргауханадан язып бирәләр. Регистратурага авырудан чакыру кирә һәм шушы көнне безнең табиб яисә фельдшер урынга чыгып авыруны урында карыйлар. Кайткач шушы эш урынына утырып рецептны яза. Бу рецепт параллель рәвештә аптеканың компьютерында күренеп бара. Һәм бу вакытны тизләтү өчен эшләнә. Волонтерга шул исемлек буенча препаратларны туплап, авыруларга илтеп бирергә генә кирәк. Курку бар инде ул. Но аңа карамастан без ярдәм итмәсә, кем ярдәм итә? Менә бүген дә кызга берничә йортка барасы, шулай көнгә әллә ничә чакрым үтелә. Хәзер бу даруларны мин ишеккә алам һәм авыруга шалтыратам, чыгып алыгыз, мин килдем дип. И мөһиме бушлай дару алыр өчен ковидка тест нәтиҗәсенә уңай булуын көтеп утырырга кирәкми. Табиб куяла шул вероятный ковид һәм башлый ала терапияны дарулар белән. Әйтик, Валера үзендә ковидны юкмы икәнлеген белми әле. Тест кына биргән. Табиб рецепт язган инде, симптомнары шуңа охшаган дигән. Положительно, потому что бабушки-то, конечно же, одни. Надо же всем. Ладно, у кого там сын есть, дети. Һөнәре буенча хореография укытучысы булган Сафина Галимовага да эштән бушагач авырулар кубызына биергә туры килә. Бөтен пробкаларны җыеп бетерәбез инде, но кешеләргә булышасым килә. Эштән соң көненә шундый бер дистә адрес буенча йөрисә, барысында да кочак җәеп каршы алмыйлар. Кайда ишек алды ябык, кайда шлагбаум куелган.
У нас порядка... Бездә унлап волонтер исәпләнә, көн сайын эшлибез. Шимбә, якшәмбе дә тәнәфесләребез дә юк. Көнгә 25-30 адресләргә һәр кайсын йөреп чыгарга кирәк. Республика буенча мондый волонтерлар 1600 эзләп, күз курка, аяк эшли. Бик куркам. Минем 2 бала бар, эме? Шуңа мен Аллам сакласын берәр нәрсә. Шуңа перчатка киябез, маска киябез. Айсулу Хабибуллина да замана шире. Гаилә белән авырыйлар. Балалар белән кайдыр чыгып йөрү җайсыз. Өйдә булган запаслар да беткән була. Алган инде, но ул безнең менә бетә. И вот шундый кирәк вакытта волонтер бар. Шәһәрдә даруханәләр шат сайын булса да, авыллар өчен бу чыпчын проблема. Әнә фельдшер Елена Бектирякова да үз җирлегендәгеләр өчен дару юллап йөри. Мен тагы бүләктән килдем. Дарулар бармы? Авылда аның кайтуын 4 күз белән көтеп торалар. Зәмзәмия апа фельдшерны бусагага ук чыгып каршы ала. Зәмзәмия апа, сәлмәсез? Хәлләр ничегез? Кан басуым төште, башым әйләнде, 10 көн өйдә дәваландым дип сөйли Зәмзәмия апа. Район үзәк хастаханәсенә баргач, үпкәсе ялкынсынган булуы ачыклана. Андыйларга даруны бушлай бирәләр. Пневмония белән дә, диспансерный больнойларда аптекадан алып киләбез. Дарулар 3000 дару китерделәр, рәхмәт яусын, мин әле моны сатып алырмын дип тора идем. Авыл җирендә торабыз, автобуслар йөрмәй. Менә минем 11000 пенсия, мин шул хәтлек даруны сатып алалам. Менә. Каламы, саламы дарулар барысына да барып җитәчәк дип ышандыралар Техмет фарымда. Бөтенесе дә бер тигез дәрәҗәдә дарулар белән тәэмин ителә. Складта да бу көннәрдә эш тыгыз, кайткан даруларны барлап, санап, кирәк урынга җибәрәләр. Безгә извозчиклар җыеп китерәләр инде товарны. Biz аларны маркировать итеп, упаковать итеп, аптекаларга җибәрәбез. Бушлай дарулар исемлегендә 12 төрле препарат аларын сатып алырга республика 146 миллион сум бүленгән иде. Әлеге дарулар 18 мең авыруны дәваларга җитәчәк. Исемлектә 12 дару, онысы килеп җитте Татарстанга. Декабрьнең башында тагын 2 дару килеп җитә. Татарстанда хәзер авыруларга даруларны тәүлек түгел 1 сәгать эчендә китереп җиткерә алалар. Казанда җомга көнне ачылган беренче электрон үзәк шундый мөмкинлек ача. Моның өчен телефонга махсус кушымта гына урнаштырасы. Әмма рецепт буенча гына бирелә торган даруларны сезгә алайда урынга килеп үзегезгә сатып алырга туры киләчәк. Бу составында спирт булган препаратларга да кагыла. Дөрес якын киләчәктә бу мәсьәләне шишәргә ышандыралар. Бу даруларның кайберләрен атнавын көнелек көндез шәм яндырып та таба торган түгел иде. Без бу темага берничә репортаж күрсәттек. Хәзер хәл үзгәрер дип көтелә. Некоторые номенклатурные позиции у нас тоже появляется проблема, но наличие вот такого серьезного игрока это очень позитивно отразится на спросе на лекарства нашего населения. Даруларны онлайн сатучы оешманың Россия төбәкләренә чыгуы шулай зурлап Татарстаннан башланды. Президент үзәкне ачу турында Мәскәүдә Саклык банкы җитәкчелеге белән килешеп кайткан иде. Это регион с особым отношением к населению. Беренчедән Татарстанда кешеләрне кайгыртуга зур игътибар бирелә. Икенчедән технологияләр, техник үсеш һәм җиһазландыру буенча сезнең республикага илдә тиңнәр юк. Шуңа бирегә килдек тә. Димәк, бу атнада 2 мөһим вакыйга булды. Алар дарулар кытлыгы проблемасын тамырдан үзгәртер дип көтелә. Ковид яки үпкә ялкынсыну белән авыручылар даруларны эзләп йөрми, китереп бирәләр. Тормыш өчен кирәкле башка препаратларны табып алу мөмкинлеге артты. Нәтиҗәдә дарулар буенча кайнар линиягә зарлар бермә-бер кимер дигән өмет бар. Рәмзилә Гафиятуллина, Константин Бушуев, Филиза Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус аркасында кертелгән чикләүләр төрле проблемалар китереп чыгарды. Я булганнарын да көчәйтте. Мәсәлән, хәзер иң көчле дулкын белән арта торган җинаятьләрнең берсе интернетта һәм телефон аша алдау. Атна сайын Татарстанда яшәүчеләр телефон мошенникларына 30 миллион сум акчасын күчерә икән. Ел дәвамында 800 миллион сум дигән сүз. Бу акчага уртача алганда 4 балалар бакчасы төзеп булыр иде. Я Казан тирәсендә 80 шәхси йорт сатып алырга мөмкин. Кеше нигә шулай ышана һәм иң мөһиме ничек сакланырга? Рания Абдрахманова тулырак. Казан, ноябрь, ел башыннан башкалада 20 меңнән артык җинаять эше теркәлгән. Былтыргы белән чагыштырганда 9%-ка күбрәк. Сәбәбе пандемия чорында телекоммуникация технологияләре аша башкарыла торган җинаятләрнең артуы. Игъланымны куйдым. Исемен үзгәртеп бирүебезне сораган Ләйлә Вәлиева шундый җинаять корбаннарының берсе. Тун сатып акча эшләр урынга үзе акчасыз кала. Товарыгызны алабыз дип шалтыратып, акчасын картасына күчерергә теләк белдерәләр. Карта номерына кадәр әйттем. Әле алай гына да түгел. Карта номерының картаның артында 3 номер була бит инде. Аны бит инде әйтмәскә кушалар.
Мин оны да әйттем. Нәтижеде Лейләнең банк картасында булган акчасыннан җилләр исә, еш кына мондый хәлгә калган кешеләр йөзләрен күрсәтүдән ояла. Ничек инде шуны белә торып, үз кулларыбыз белән акчасыз калганыбызны әйтик диләр. Гәрчә аларның гаебе бу очракта кешеләргә ышанучанлык кынадыр мөгаен. Кибер куркынычсызлык тармагында эшләүче белгечләр сүзенә караганда, соңгы вакытта кибер һөҗүмнәр елдан-ел камилләшә һәм төрлеләнә дә. Мошенниклар арасында аеруча да вишинг дип аталучы алдау схемасы популяр диләр. Ул телефонга шалтыратып үзен банк, салым инспекциясе, пенсия фонды хезмәткәре дип таныштырып, банк картасы мәгълүматларын алудан гыйбарәт. Шалтыраттылар, имеш. Блогер Ойназ Габидуллина да шундый алдакчылар кармагына эләгә. Балар имештер минем картада булган бөтен акчаны сакларга тырышып, киресенчә үзләренә аны алдылар. Есть преступления, связанные со звонками якобы сотрудников банка. Банк хезмәткәре буларак шалтыратулар акча урлау очракларында 40% тәшкил итә. Банк һәм кәрәзле телефон оешмалары клиентлар базасы урланган дип хәбәр иткәннән соң, хәзер җинаятьчеләр кулында шәхси мәгълүматлар күп. Шуңа мондый җинаятьләрнең саны арту сәбәбенең берсе дип җәмгыятьнең цифрга күчүендә атарга мөмкин. Татарстан гомумән IT технологияләрнең көнкүрешкә килүе буенча илдә алда бара. Моның исә ике ягы бар. Бер яктан электрон хезмәтләр тормышны җиңеләйтә, икенче яктан җинаять эшләү өчен мөмкинлек ача. В связи с пандемией очень сильно изменился ландшафт киберугроз. Пандемияга бәйле рәвештә кибер һөҗүмнәрнең җирлеге нык үзгәрде. Бу без гадәтләнгән хезмәтләрнең онлайн форматка күчүенә бәйле. Әйтик, интернеттан товар сатып алу ешайды. Цифрлы икътисадның хәрәкәте мошенникларның артуына да китерә. Заманча интернет мошенниклык җинаятларын ачу авырлаша диләр Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгында. Еш кына җинаятьчеләр бөтенләй башка шәһәрдән булырга мөмкин. Шуңа хукук сакчыларына Калининградтан алып Владивостокка кадәр бөтен ил буйлап йөрергә туры килә. Чөнки мондый телефон аша акча урлауларның күбесе төрмәдә утыручылар икәнлеге беркемгә дә сер түгел. Әле быел гына Мәскәү тикшерү изоляторларының берсендә шундый яшерен кол үзәк ачыкланган иде. Камерада дистәләгән телефон табыла. Алар гади халыкка шалтырату өчен кирәк булган. Татарстанда да төзәтү учрежденияләре территориясенә тыелган әйберләр кертелмәсен өчен әледән-әле тикшереп торалар. Быел гына шул рәвешле 1711 телефон колониядә утыручылар кулына эләкми калган. Мисал өчен, октябрьдә төнлә Питрәч районы Пановка авылында урнашкан 3-нче номерлы төзәтү колониясе территориясенә җинаятьчеләр кәрәзле телефон кертергә теләгән. Моның өчен квадрокоптер кулланалар. Колония хезмәткәрләре оча торган җайламаны вакытында күреп ала һәм территориягә якынлашкач аны атып төшерә. Квадрокоптерга төенчек беркетелгән булган, анда 3 мобиль телефон һәм 10 сим-карта табыла. Ул телефоннар колониядә утыручыларга нәрсә өчен кирәк булырга мөмкин? Мөгаен гаиләләренә шалтыратыр өчен түгел, нәкъ менә без аралашкан кешеләр кебек ышанучан халыкны алдау өчен. Ул арада банклар клиент акчасын саклауның яңа юлларын булдыра. Мы общаемся с международными платежными системами, а также Без халыкара түләү системалары һәм үзәк банк белән элемтәдә торабыз. Алар безгә шикле карталар турында мәгълүмат бирә. Аларны соры исемлек дип атыйбыз. Система клиентның шул карталарга акча күчерә башлаганын күрсә, автомат рәвештә картага блок куя. Айга 2 тапкыр шалтыраталар. Алина Шәрипҗанова мошенниклар белән сөйләшү җаен тапкан. Беренче теге звонок яңгыраудан соң без ишетмим. Нәрсә, кабатлап әйтегез дип, шуңа күрә біз тик татарча гына сөйләшә башласак, алар шул мизгелдән трубка алалар. Государственная система вообще относится к самым, наверное, защищенным системам. Дәүләт системасында мәгълүматлар иң яхшы сакланган булып санала. Һәм мошенниклар дәүләт сайтына охшатып ясалган ялган сайтлар аша мәгълүматны җыя аладыр мөгаен. Шуңа игътибарлы булырга кирәк. Инде быелның җәеннән Дәүләт Думасында банк хезмәткәре булып шалтыратучы мошенникларның телефон номерын блокка куярга мөмкинлек бирүче закон проекты әзерләнгән. Аны әле ФСБ, МВД, Элемтә министрлыгы үзәк банк белән килештерәсе бар диләр. Яңа законны киләсе елга кертү планлаштырыла. Әлегә ышанмаска гына кала. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Башка темаларга. Татарстан мәктәпләрендә татар телен ихтыяры укытуга күчкәнгә шушы көннәрдә 3 ел булды. Вазгыятны үзгәртеп булмый, ләкин бер генә юл бар. Ата-аналар белән эшне дәвам итү. Республикада татар телендә башка тулы тормыш булмауын аңлату. Телне кызык итеп өйрәтү. Хәзер Татарстанда татар телен укучылар саны 65%-тан артык. Димәк, аны татарлар гына түгел, башка милләт вәкилләре дә өйрәнә дигән сүз. Инде татар телен сайлаучыларга тукталсак, шуларның 59% аны база дәрәҗәсендә укый, 41% тирәнтен өйрәнә. Процентларны арттырырга да була. Шуның бер алымы татар телен яңанча, заманча итеп укыту. Моның гомум стандарты юк, шуңа да әлеге зур эш укытучыларыбыздан һәм методиканың камиллегеннән тора. Соңгы вакытта татар телен укыту алымнары никадәр яңарган.
укытуны дәрес түгел, кызыклы уен итә белгән мөгаллимнәрнең эш алымын Гөлназ Сайфетдинова өйрәнде. Мәкалләрнең ахырын табырга кушканнар. Ислам Гарифуллин татар теленнән ныклы дүртлегә укый, гаиләдә татарча сөйләшәләр, укытучыны аңлау кыен түгел. Бар ошо аңламаучылар сиңарга булышып җибәрәсеңдер, бәлки әйтеп җибәрәсеңдер. Бар. Сүзләрне, җөмләләрне, анда килешләрне шуларны сорап китергә мөмкин сыйныфташларым. Исламның татар теленнән җиңүләре дә бар, шулай да иешләрен әзерләгәндә нисе булыша. Исемнәр, фигыльләр, менә сүз төркемнәрен өйрәнгәндә бит инде, килешләрне өйрәнгәндә менә авырлыклар чыга. Башкасы җиңел бирелә. Гарифуллиннар туган телене тирәнтен өйрәнүчеләр исемлегендә андыйлар республикада 41%, аңлый алмаганнар, ягъни башка төркемгә күчүчеләр база дәрәҗәсендә укый. Рус телендә юк, татар телендә генә бар. Балалар, без Казанның 180-нче күп профильле гимназиясендә татар теле дәресе. Бу сыйныфта татар телен тирәнтен өйрәнүче татар балалары гына телне белү дәрәҗәсенә карап укучыларны шулай бүләләр. Текстлар бирелә, сөйләргә дип әйтәсез, шу текстны кыскача гына сөйлибез. Әгәр дә татар телен начар белә торган балага мин үзем бүлеп бирәм. Мәсәлән, менә шушы җөмлә. Аннан кирәкле җөмләләрне генә аерып алабыз да, шул кирәкле җөмләне генә бала әйтергә өйрәнә. 20 еллык эш тәҗрибәсе булган Нурания Ибраһимова дәресне халык педагогикасына нигезләнеп алып бара, тизәйткечләр, уеннар. Бәйләр сөйләм сорач әңгәмәне бер кайда куеп булмый. Сорау-җавап алымнарын алар бер кайда алып куеп булмый. Уен әлбәттә бик кирәк. Менә алар бөтенесе шул бер түгәрәкне хасил итә инде. Бер мәктәп төрле укыту алымы. Менә татар телен белмәүче татар, рус катнаш гаиләләрдән булучыларга татар теле дәресе. Мин күбрәк татарча сөйләйм, менә шуны кебек письмо дигән сүзләрне без русча итеп итәбез һәм без күбрәк мимика һәм жестлар ярдәмендә бирергә тырышабыз. Мәсәлән, тыңлыйбыз анда кечкенә, зур балаларга жестлар ярдәмендә күбрәк бирергә тырышабыз һәм алар мин әйтергә теләгәнне шушы жестны күрсәткәч әйтеп бирәләр. Укытучылары Гүзәл Хафизова соңгы 3 елда сәлам укыту методик комплекты белән эшли, интерактив дәреслеге дә бар. Рәсемнәр, уеннар, дәрес темасына туры килерлек җырлар, укытучыга әзер материал күп. Кызыксынуын киметмәш өчен гел уеннар табарга, менә алар шуңа әйләнгән. Уен бар икән, димәк бүген дәрес әйбәт үткән. Шул уен ярдәмендә без сүзләрне үзләштерәбез. Ул уен гына түгел, аның таләпләре бар. Алар дөрес әйтергә тиеш. Шулай укытучылар бүген төрле алымнарга таяна. Сәлам белән эшли, шул ук вакытта Мещерякова методикасы белән тулыландыра ала. Сәлам дәреслеге инде 6-нчы сыйныфларга барып җитте. Быел 7, 8, 9-нчы сыйныфлар өчен язылып беткән. Федераль исемлеккә кертергә әзерлиләр. Басманың автордашы үзе үк татар телен укытучы Захир Хасанов. Сынау рәвешендә быел 7-нче сыйныфларда сәламның электрон версиясын куллана башлаган. Аның максаты телне чит тел буларак өйрәтү. Башта кагыйдәне өйрәтәбез, данан күрсәтәбез түгел, ә монда башта күрсәтәбез. Шуннан соң кагыйдәсен аңлыйбыз. Шуннан соң инде тагын мисаллар карыйбыз һәм практикага түгәбез. Балалар үзләре шушы грамматик структураларны эшләп карый, ясап карый, кулланып карый. Аннары инде практикага кирип китә. Соңгы 2 елда укыту методикалары үзгәртелә, баланың яшенә һәм телне белү дәрәҗәсенә карап. 17 елларга хәтле дип әйтимдә бит, төп өстенлек бирелде иң беренче чиратта грамматиканы өйрәтүгә. Ягъни күнегү, күчерү, кагыйдә ятлау, ул грамматик үзенчәлекләрне белү, әмма дә ләкин бала белә, бу инглиз телен өйрәнгән кебек инде. Әмма дә ләкин ул аны гамәлдә куллана алмый. Менә шушының өчен без инде хәзер яңа методика дигән әйбер, ул яңача эшләү алымнары. Төп юнәлештә татар теле туган тел буларак һәм татар теле дәүләт теле эш алып барыла, аның үрнәк программалары булдырылды, федераль исемлеккә кертелде, ягъни бу эш башкарылды һәм инде хәзер шушы программалар нигезендә дәреслекләр языла. Безнең институтта шәңгә татар теле дәреслеге республика мәктәпләрендә апробация үтте. Аның безнең беренче класс дәреслеге инде басылып чыкты, кулыбызда тотып торабыз. Икенче, өченче, 4нче класслар вариантлары безнең нәшриятка тапшырылды һәм без бүген иртәгә аларны инде кайтуларын көтәбез. Менә телләрне саклау программасы буенча эшләнгән өр-яңа дәреслекләр аны институтта һәм мәктәп укытучылары белән киңәшләшеп, фикерләрне исәпкә алып язалар. Ул 6нчы сыйныфка кадәр язылган. Башлангычлар өчен дигәне киләсе елга гамәлгә керәчәк, әмма максат телне өстән укытуга кайтып калу түгел. Ата-аналар арасында да дәреслекләр, татар теле дәреслекләре катлаулы, авыр дигән сүз булды. Грамматикага күмелгән дигән сүзләр дә булды. Әлбәттә, бөтенләй грамматикадан качып булмый, ләкин әйткәнемчә, без үзебезнең дәреслекләребездә күбрәк менә шушы балаларны татарча сөйләшергә өйрәтүгә басым ясарга булдык. Шул вакыттан катлаулы өлеше бар. Димәк, безнең балаларыбыз грамоталык ягыннан да аксамаячаклар, алар грамоталы балалар булып чыгачаклар, чөнки аның катлаулы өлешендә
үзеңнең грамотаны үстерү мөмкинлеге дә бирелгән. Яңа дәреслекләр, яңа эш алымнары булдырыла, кулга китап тоттыру гына түгел, укучыларның да кызыксынуы, әти-әниләрнең дә таләпчәнлеге кирәк. Җирне казырга була көрәк белән, бәләкәй көрәк белән казырга була, трактор белән эшләп китәргә була, шулай бит. Менә монда да дәреслек ул инструмент. Ә менә ул дәреслекне укытучы ничек итеп куллана, ул инде укытучының үзеннән тора. Укытучыларның үзләрен дә кызыксындыру чаралары бар. Бу атнада туган телне укытуның иң яхшы тәҗрибәләре булган мәктәп балалар бакчаларын бүләкләделәр. Алда укытучылар өчен аерым конкурс көтә. Туган телне укыту мәсьәләсе игътибар үзәгендә кала. Хәй баланың кулында бит китапхана түгел, хәй гаджет, бу iPad, менә шулар аша хәт күбрәк татарча бирергә кирәк. Шуннан да даже татарча уеннарын балалар уйнатырга. Көннән-көн бирелеп, кызыксынып, изләнеп эшләргә тиеш даими иҗади изләнештә булып. Менә шушы чараларны күпләп эзләргә туры киләчәк безгә һәм төрле юнәлешләрдә. Баланың үз туган телен 11 ел өйрәнеп тә эзлекле сөйләшә белмәве. Бүген яңа методикаларны әзерләүчеләр менә шушы проблеманы юк итмәкче. Авторлардан яңа алымнар, укытучыдан кызыксындыра алу, әти-әнидән ким дигәндә сөйләм мөхитен булдыру кирәк. Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Узган атнада без республика министрларының татарча чыгыш ясарга өйрәнә башлауы турында сөйләгән идек. Дәресләр КФУда ябык форматта бара. Бу атнада татар министрлары гына түгел, татар телен белмәгән башка җитәкчеләргә дә татар телен нулдән укыта башлаячаклары билгеле булды. Кемнәр алар? Телне ни дәрәҗәдә беләләр? Хәерле кичләр, мин татарча бераз сөйләшәм. На самом деле опыт моей работы позволяет мне с полной уверенностью сказать, что знание татарского языка в нашей республике очень важно. Разговорную речь я неплохо понимаю, но, к сожалению, есть определенный барьер. И, скажем так, я, честно признаюсь, стесняюсь говорить на татарском языке, потому что произношение оставляет немножко желать лучшего. Минем синем Ирина, мин синем Яратам и так далее, и так далее. Вопросы, ответы, все, что связано с каким-то базовым уровнем, с бытовым общением, я это понимаю. Все, что связано с числительными, с окончаниями, это все осталось еще с детства. Сейчас нужно расширять лексикон, нужно усилить грамматику. Сегодня, конечно, на многих мероприятиях и в кругу и друзей, и компании слышна татарская речь. И, в общем-то, если совсем откровенно, то я больше понимаю, чем сам говорю. То есть общий смысл того, что вещается, о чем говорит человек, спикер, либо коллега, можно понять. Но допустим, в школе мы учили только русский и английский язык. То есть английский язык, так скажем, больше навыков. Но будем учить татарский. Миндә үземдә җирем. Менә атнага 2 эш мәртәбә. Уже 2 атна без җиребез. Әйтергә кирәк, бик кызык, бик әйбәт дәресләр үтә. Анда өйрәнәбез матур сөйләшергә. Идә генә сөйләшергә түгел, менә эштә, кеше алдында чыгыш ясарга, дәрес татар телендә без чыгыш ясарга тиеш. Без атна сайын гыйбрәтле язмышлар турында сөйләргә тырышабыз. Бу атнаның герое Балтач районының Пыжмара авылында яшәүче Хәбир һәм Алсу Мөхәрләмовлар. Алар 15 бала тәрбияләп үстерә. Бу атнада Владимир Путин әлеге гаиләне ата-ана даны ордены белән бүләкләү турындагы карарга кул куйды. Әлеге күркәм яңалык иртәгә билгеләп үтеләчәк әниләр көне алдыннан килеп иреште. Гаилә башлыгы Габгади тракторчы әниләре фермада эшләгән. Балалары кайсы эшмәкәр, кайсы янгын сөндерүче, кайсы шәфкать туташы. Ни хикмәт, барысына да ата-ана назы җиткән, барысы да кеше булган, балалар туган тел мөхитендә тәрбияләнгән. 35 ел бергә гомер иткән парның гаилә сере нидә? Аларга нәрсә терәк һәм ярдәмче булган? Бөтен илгә танылган Мөхәрләмовларның лаеклы орден алу шатлыгын Айгөл Бәдретдинова да уртаклашты. Әни бәйрәм белән. Рәхмәт ул. Әнибез кайтты. Ашысы килә. Ара никадәр ерак булмасын, туган нигез кадерле. Бу юлы балалар әниләр көне белән котлау өчен генә түгел, ил башлыгыннан дәрәҗәле исем алу хөрмәтенә дә кайтканнар. Балтач районы Пыжмара авылында яшәүче Мөхәрләмовлар 15 бала үстерә. 9 малай, 6 кыз. Хәзер 6 килен, кияү, 10 онык та бар. Балалар кайткан җиргә ашта әзер. Күп пешергә туры киләдер инде, әйме? Төрле вакытта олар кайтса күбрәк пешәсең, олар уннан әзрәк пешәбез инде. Яннарында хәзер 3 сабыйлары, калганнары Казанда, инде үз гаиләләрен кырып яшиләр. Берәм-берәм булса да кайтсалар, чын бәхет. Зур гаилә байлыкмы ничә беләсез? Зур гаилә икенче төрле инде, күчкә әйтәбез, хәзер бала шәгүрә калды, иде. Бер яме икенче төрле.
Дау гаиләләр икенче төрле кемдерәк. Аны алай итеп алып кайтырбыз дип уйламаган, шул туасы җаннар баганыр, Ходай бирде, без алып кайттык инде. Алар үзләре тәртипле булдылар инде. Мондый авырлыклар китермәделәр дә инде алар безгә. Аллаһка шөкер. Сәнгенә булсыннар инде. Бергә эштә тизрәк бара гаилә үз традицияләрен саклый. Жума көне икенче этаж, беренче этаж дип шутлыйбыз. Һәрбер кеше әйтәбез бер-беребезгә кайсы җирне без җиттерәбез. Потом әни карап чыган чиста бу, чиста түгелме? Бу гаиләдә һәр баланы якын күреп, 15-енә дә игътибар җиткерә алганнар. Әни ярата ул без беләбез. Без ул тигез ярата һәрбер баланы. Әти дә әни дә шулай тигез ярата ул без бер-беребезне. Нәрсәгә тыйла ул белән ярата? Ну, килеп кочаклый ул үзеннән бер заман. Теге көттә тормыйсың, килеп кочаклый. Әти килеп кочаклый. Яратам дигән сүздән дә тормый инде. Мен күбрәк кухня ягында инде ашарга пешерү, әни янында күбрәк мин. Һәр баланың үз һөнәре, кайсы янгын сүндерүче, кайсы эшмәкәр, төзүче, тракторчы, шәфкать туташы, кайсы әле студент, мәктәп укучысы, аларны хезмәт сөючәнлек берләштерә. Әтиләре шулай өйрәткән. Минем әтинем 3 трактор һәм 1 комбайны бар. Миндә комбайнда йөргә яртам, һәм тракторда. Атнага 2 көн булабыз инде иде. Кулдан килгән бөтен эш булышы инде әтигә. Зур гаилә яхшымы? Яхшы инде. Плюслары күп тоже. Нинди плюслары бар? Ник эшләгәндә әти айта, син эшлисең инде. Хезмәт кешене шәхес итә ди гаилә башлыгы. Балаларны да шулай тәрбияли. Әйдә, сыйлар баштабыз. Хезмәт көч бирәдер инде ул. Буларның кутасы бар иш дип уйлыйсың да. Хәбир Мөхәррәмов атказанган механизатор, 38 ел тракторда, комбайнда, тормыш иптәше Алсу ел хатын-кызы республика конкурсында җиңүче. Владимир Путинның аларга ата-ана даны орденын тапшырасын белгәч, тагын да сөйнәләр. Һәр бүләк күңел җылысын саклый. Кремльдә алды минем моны кулын үзең итәрәйди. Улларны кадерләү, бер-береңә ярдәмләшеп яшәү тату гаиләнең сире шунда. Аларны пандемиядә аермый, 15 бала белән дә видеолемтә аша аралашып торалар. Баладан кайта. Гел бергә Аллаһка шөкер. Карантин вакытында гел шайсы яшәйдек. Балалар үзләре яталар мин. Аллаһка шөкер. Әтигә әйттеләр. Нинди генә фәлсәфи сорау бирсәң дә, гаилә башлыгы гади җавап таба белә. Мөхәррәмовларның фәлсәфәгә бирелергә артык сүзгә вакытлары юк. 15 баланы аякка бастыру өчен һәр даим хезмәттә булырга кирәк. Ә эш турында онытканнарның шундук исенә төшерәләр. Көндә кояш балкып көлеп тормас, шатлыгы ачмас көндә кышагын, ялгызлыкта туңып üşümezke, söndürməgiz гаилә uşağın. Балтач районыннан Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Менә шундый күркәм, тырыш традицияле гаиләләр безнең җәмгыятьне тагын да тотрыклырак, кешелеклерәк итә сыман. Әниләребезне бәйрәм белән. Бу атнада адымнар тамам, үзегезне, якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин йөрегез.